Бисмиллах, алхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах, ассаламу алейкум, газиз дусларым. Алхамдулиллах, Аллахның рахмәте Рамазан айы ахырына якынлашты. Бір яктан күңел кайгыра, икенче яктан сөенә. Кайгырмый да булмый. Чөнки олы кунак килде, ул кунакны кабул итә алдык микән? Аңа хөрмәт күрсәтә алдык микән? Тоткан уразаларыбыз ихлас булды микән? Кыямнарыбыз кабул булыр микән? Менә бу сораулар әлбәттә иман иясен кайгыга, борчуга сала. Икенче яктан сөенәбез, чөнки безгә әлхамдулилла исән сау иман белән шушы изге Рамазанны каршы алырга насип булды. Һәм аның уразаларын тотарга, кичләрен, кыямнарын торырга, дуа ва зикрләрдә үткәрүне Аллаһ безгә ризык кылды. 4 июнь көнне иртә белән иман ияләре мәчетләргә гаит намазларын башкарырга агылачак. Кашандыр газиз бабаларыбыз шушы зур бәйрәмнәрне кашып, пысып, каядыр яшеренеп, зиратларда укыган булсалар, әлхамдулилла, бүген бу бәйрәмнәребез өчен безгә мәчет мәдрәсәләребез генә җитми. Без инде күптән аларның кысаларыннан чыгып, бәйрәмнәребез авыл һәм шәһәрләр буйлап тарала. Казаныбызда да быел бәйрәмебезне шәһәр күләм, зур бәйрәм, зур тантана итеп үткәрергә ниятлибез. Кадерле дуслар, 4 июнь көнне сезне 13 сәгатькә Казан шәһәренең Горький исемендәге паркка Рамазан фест бергә булыйк дип аталган гаилә бәйрәменә чакырабыз. Бергә булыйк, бергәләшеп бәйрәм итик.